Үч алу теләге кешене нинди генә адымга этерми. Бу кадрлардан ачык күренә. Яшь ярымлы кызны җәберлиләр. Бөтен дөньядан якларга тиешле иң якын кешесе әнисе тарафыннан кыерсытыла ул. Ана бөек исем. Нәрсә җитә ана булуга дип язып калдырган Хади Такташ. Әмма әлеге очрак еллар узгач, элекке кыйммәтләрнең югала баруын күрсәтә. Балык булмаган балаларны күзәтү һәм аларның хукукларын саклау тармагында эшләүчеләрнең төп максаты гаиләләрне саклап калу. Әгәр дә тормыш кыенлыклары аркасында ата-анасыннан аерылган бала кире гаиләгә кайтарыла икән, моны эшчәнлекнең яхшы нәтиҗәсе дип саныйлар. Әмма бу очракта гаиләне саклап калуның кирәге бармы икән? Баласын җәберләгән ата-ананы ике төрле киләчәк көтә. Беренчедән, мондый гаилә махсус комиссияның игътибар үзәгенә эләгә. Баласын тиешенчә карамаган, суккан яки каккан ата-ананың хукукын вакытлыча чиклиләр. Об этих семьях, конечно же, мы узнаем. Без мондый гаиләләр турында бары тик гариза яки мөрәҗәгать ашагына белә алабыз. Тикшерергә баргач, гаиләдә проблема күрәбез икән, аларны исәпкә куяргамы, юкмы икәне хәл ителә. Аннары барлык профилактика оешмалары эшли башлый. Инспекторлар инде ай сайын өйдә тикшерәбез по месту жительства. Алар белән сөйләшәбез. Аларга ниндидер рекомендациялар бирәбез, нинди шартларда яшәү әлбәттә. Аннары соң күршеләр белән сөйләшәбез, гаилә әгъзалары белән сөйләшәбез. Чынлап та шундый балаларны җәберләү очраклары бармы, юкмы? Социаль яктан куркыныч хәлдә булган гаиләләрнең махсус базасы бар. Ул исемлек елдан-ел арта ди белгечләр. Әйтик, Казанның Авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарында былтыр шундый 101 гаилә торса, быел 11гә арткан. Это семья, где родители 90-х. Мондый хәл ир белән хатын 90-нчы елларда туган гаиләләрдә күбрәк күзәтелә башлады. Минемчә, бу аларның тотрыксыз елларда үсүе белән бәйле. Гаиләдәге мөхит бар бит. Бүген әбисе, әнисе, хәзер балалары, нәселләре белән исәптә торган гаиләләр дә барлыкка килде. Еш кына шундый гаиләдәге сабыйларны социаль приютларга җибәрәләр. Татарстанда шундый 14 оешма эшли. Әти-әниләре җәберләгән балалар бар. Алар яшүсмер вакытында балалар күбрәк. Андый балалар килгәч, алар күренеп тора. Беренчедән, безгә килгән балаларда тәннәрендә андый берләр дә булырга мөмкин. Андый балалар белән психологик ярдәм күрсәтелә. Безнең психологлар эшли. Моннан балаларның 90% гадәттә гаиләгә кайта. Ә менә калганнарын я башка гаиләгә бирәләр, я балалар йортына җибәрәләр. Все субъекты профилактики. Бу мәсьәләне социаль яклау, полиция, сәламәтлек саклау, мәгариф органнары бергә хәл итә. Ата-ананың хукукларын вакытлыча чикләргәме, мәхрүм итәргәме, баланы калдырыргамы, юкмы, җәберләү очрагы бер генә тапкыр булганмы яки даимиме? Бу бик четерекле эш. Ата-аналар баласын югалту куркынычы барлыкка килгәч кенә ни кылганын аңлый башлый диләр. Тик һәрвакыт түгел, нәтиҗәдә ел саен үз балаларына карата кылынган җинаятьләр саны арта. 2021 елның 9 ай эчендәге бәлик булмаган балаларга карата 1970 җинаять кылынган. Бу былтыргы белән чагыштырганда 26%-ка кимрәк. Шул ук вакытта ата-аналарның үз балаларын җибәрү очраклары арта. Быел шундый 1055 очрак теркелде. Бу былтыргыдан күбрәк. 1055 очракның 26-сы баланың әти-әнисе тарафыннан кыйналуы. Былтыр шундый 31 очрак теркелгән иде. Үз-үзен белештерә башлаган балалар мәктәп психологына ышаныч телефонына мөрәҗәгать итә ала. Сабыйга нишләргә? Если бы бабушка не подняла тревогу, Әгәр әби кеше хәбәр салмаган булса, бу очрак начар тәмамланырга мөмкин иде. Шуңа барлык кешеләрне игътибарлы булырга чакырам. Моның өчен гаиләнең туганы булырга кирәкми. Күрше яшисезме, бакчада тәрбиячемесез, укытучымы, шикләнәсез икән, дәшми калганчы әйтүең яхшырак. Кайвакыт ата-ана хукукыннан мәхрүм итү бала өчен отышлырак ди белгечләр. Гәрчә бала өчен иң яхшысы үз әнисе белән үсү булса да. 2021 ел башыннан ук шундый хәбәрләрдән башланган иде. Алексеевск районында, гыйнвар айында ана кеше 2 баласын сарайда калдырып, салкында катырып үтерә язган иде. Нәтиҗәдә аны хукукларыннан мәхрүм итеп 2 елга колониягә утырттылар. Апрельдә Авиатөзелеш районында бер ананың баласына типкәнен күршеләре телефонга төшереп ала. Әлеге гаиләне дә исәпкә куялар, әмма ананы хукукларыннан мәхрүм итмиләр. Вакытлыча чикләүдән соң ул кызын янына кайтара алган. Җәмгыятьтәге шау-шу да аңа дәрес булгандыр. Үз баласын кыйнап, шуны видеога төшереп торган ана тикшерү вакытында изоляторда булачак. Аны бу юлларның кайсысы көтәр? Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Марат Зайдуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.